Исәнмесез, сіз Татарстан 24 телеканалында Кукмара яңалыклары карыйсыз. Атнаның мөһим вакыйгалары белән сезне мин Алмаз Ярмиев таныштырырмын. Хәзер төп темалар турында кыскача. Сагынып көтәбез. Бер вакытта зорламай, Аллага шөкер, исән сау кайтабыз инде. Хәрбинең гаиләсе бүгенге көндә ничек яши? Менюны тикшерәбез. Конечно же, всегда очень приятно слышать хорошие отзывы. Манзарас мәктәп ашханасында әти-әниләр ризыкларының сыйфаты белән танышты. Булышырга һәр вакыт әзер. Волонтерство – это добровольческое движение, развитое во многих странах мира. Кукмарада волонтерлар слеты ничек узды? Яңа биналар арта. Тәрзәләрне генә үзгәрттек, менә штора дип аталган икенче төрле күтәрелә чатырган. Урал хуҗалыгында нинди үзгәрешләр булды? Алмаз Аухадиев хәзерге вакытта махсус хәрби операция зонасында. Аның гаиләсе өмет һәм дулкынлану хисләре белән әтиләренең кайтуын көтә. Ул 2 ел дәвамында махсус хәрби операция зонасында үз хезмәт бурычын үти. Аухадиевлар гаиләсендә безнең төшер төркеме дә булды. Аухадиевларның гаилә башлыгының кайтканын көтеп үткәргән көннәре борчулар гына түгел, өмет белән дә тула. Ландыш белән Алмаз инде 10 ел бергә. Ирод махсус хәрби операция зонасына 2 ел элек киткән. Шуннан бирле аның хатыны һәм 2 баласы, 9 яшьлек Адель һәм 7 яшьлек Эльвина, аның хатларын һәм шалтыратуларын түземсезлек белән көтәләр. Телефонны кулдан төшермичә, аның иң беренче шалтыратуын язын көтеп торабыз инде. Хәзер вакытта иң зур бүләк шул инде менә безгә. Иремнең исән сау булуы. Ландыш әйтүенчә, ул үзенең балаларын борчулы уйларыннан аерып, аларга һәр вакыт яхшы кәеф бүләк итеп, начар уйлардан арындырырга тырыша. Гуманитар ярдәм белән бергә алар еш кына Алмазга хатлар һәм рәсемнәр җибәрәләр. Хәрби үзе дә яллары вакытында буш кул белән кайтмый икән. Без әтине яратабыз. О соңгы кайтканда безгә бирде попугай. Алмазның сирәк, әмма көтеп алынган телефоннан шалтыратулары аның гаиләсе өчен чын хәзинәгә әверелә. Үзенең хәбәрләрендә ул һәр вакыт туганнарының кәефен күтәрергә тырыша. Наоборот, мине тынычландыра. Барсы әйбәт була, җылама, борчылма дип ул мине тынычландыра. Мине тынычландыруга ул мине тынычландыра инде. Аухадиевлар гаиләсе Алмазның кайтуын түземсезлек белән көтә. Аларның тарихы хәтта иң авыр вакытларда да якыннарыбызга карата мәхәббәт, ярдәм һәм кайгыртуның төп кыйммәт булып калуын күрсәтә. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Стериль халат кигән, блокнот һәм ручкалар тоткан ата-аналар төркеме чын детективлар кебек мәктәп ашханасына керә. Аларның бурычы төшке ашларны дегустациялап карау. Мәктәптә ашау тиешле таләпләргә туры киләме? Тулырак киләсе язмада. Балалар дәрестә булганда, ата-аналар мәктәп ашханасына төп эшләрен калдырып, иртәнге һәм төшке ашларны дегустациялап карарга килделәр. Алар әйтүенчә, өйдә ризыкларны булай төрлечә әзерләп булмый. Монда исә меню көн саен яңартыла. Өстәвенә төрлесен генә түгел, файдалысын да әзерлиләр. Я считаю, что качество питания в школе, оно Минем уйлавымча, мәктәптә туклану сыйфаты бик тә яхшы, чөнки балаларның күпчелеге рәхәтләнеп ашыйлар, шикшиләргә рәхмәт әйтәләр, һәм хәтта балалар бакчасындагы кебек үк алар еш кына өстәмә яңадан өстәтеп тә ашыйлар. Рацион оксымнар, майлар һәм углеводлар күләме буенча балансланган. Шулай ук мәгариф бүлеге белгечләре белән дә төп кулланучылар балалар белән дә килештерелгән. 5нче сыйныф укучысының әнисе Эльмира Закирова яхшы ризыкның иң яхшы күрсәткече ул буш тәлинкә һәм канәгать бала дие. Мой ребенок лично, он вообще не жалуется. Минем балам мәктәптәге ашаудан зарланмый. Ул барысын да бик яратып ашый. Ашхана мөдире бер вакытта шеф-повар Лилия Гозаирова әйтүенчә, менюда фастфудлар булмаса да, балалар кайнар, файдалы ризыкны бик теләп ашыйлар. Балалар барсы да яратып ашый дип уйлыйм инде. Төрлесе бар инде. Бигрәк тә пире белән котлет яраталар, пилмән яраталар, макарон яраталар. Мәктәпләрдә туклану сыйфатын тикшерү ата-аналарның балаларының сәламәтлеге турында кайгыртуы гына түгел, сәламәтрәк һәм куркынычсызрак белем бирү мөхите булдыруга да мөһим адым. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары.
Һәр вакыт ярдәм итәргә әзер булганнар өчен бәйрәм. Бүген көндә Кукмара районында мохтаҗларга ярдәм итүче бик күп оешмалар һәм берләшмәләр эшли. Әлеге эшне алар төрле юнәлешләр буенча башкаралар. Волонтерларның ничек һәм нәрсә белән ярдәм итүләрен Миләүшә Хаҗиева белде. Кукмарский район один из тех районов, передовых районов, где добровольческое волонтерское движение, безусловно, в лидерах. Кукмарада актив рәвештә волонтерлык хәрәкәте үсеш ала. Битараф булмаган кешеләр саны елдан-ел арта. Иң популяр юнәлешләр арасында өлкәннәргә һәм сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән кешеләргә ярдәм итү тора. Нәкъ менә буларның барысы белән алдынгылар хәрәкәттә волонтерлары шөгыльләнә. Мы помогаем престарелым. В зимнее время мы убираем снег. Без өлкәннәргә актив ярдәм итәбез. Кыш көне аларның территорияләрендәге карларны көрибез. Шулай ук без шәфкатьлелек тернәкләндерү үзәгенә йөреп, акцияләр, мастер-класслар үткәрәбез. Шулай ук балалар белән эшлибез. Моннан тыш алдынгылар хәрәкәте волонтерлары сугышчан кардәшлек һәм Кукмара үзебезнекеләрне ташламыйбыз берләшмәләре белән дә бергә хәрбиләргә актив ярдәм итәләр. Алар солдатларга хатлар язып, гуманитар ярдәм җыялар. Бәйрәм вакытында волонтерларга грамоталар һәм медальләр тапшырылды. Медаль за содействие СКО. Кукмараның 3D взводы волонтерлары да ойрым бүләкләргә лаек булды. Бүгенге көндә алар пластиктан төрле әйберләр ясау белән шөгыльләнә. Бу җайламаларның барысы да солдатларга үз бурычларын үтәүдә ярдәм итү өчен эшләнә. В настоящее время в нашей группе работает порядка 20 принтеров. Хәзерге вакытта безнең төркемдә якынча 20 принтер эшли. Безнең эшләнмәләрне көтәләр. Еш кына маңаен кайдадыр өлгермибездер. Әмма тырышабыз. Зур тизлектә көн саен диярлек эшлибез. Бүгенге көндә волонтерлар җәмгыятебез тормышының мөһим өлешенә әверелеп бара. Уртак максатлар тирәсендә берләшеп, алар игелек һәм ярдәм итүнең дөньяны күпкә яхшырак итәргә сәләтле булуын күрсәтә. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Яңа мөмкинлекләр һәм шартлар. Урал хуҗалыгында яңа терлек тору өчен 2 бина һәм саву залы төзелде. 1 ел эчендә биредә зур һәм сыйфатлы эш башкарганнар. Сыерлар өчен хәзер нинди шартлар тудырылган, Миләүшә Хаҗиева сөйләр. Яңаша эшләргә тырыштык инде, кимчелекләрне бетереп, менә ничек яхшы була, шулай итеп эшләргә тырыштык инде мосын. Урал хуҗалыгы бүгенге көндә безнең районда гына түгел, бөтен республикада иң алдынгы хуҗалыкларның берсеннән санала. Биредә эшчәнлек моннан 9 ел элек башланган. Хәзер хуҗалыкта елдан-ел эш сыйфаты яхшыра, биналар саны арта бара. Монда стройка тукталмады, стройка барды монда кыш буе. У 2 баш здание инде монда 500 башлык, 1000 баш сыерга исәпләнгән. Даелне залы параллель инде. Яңа биналарда терлекләр өчен уңайлы шартлар тудырылган. Бу мегаферманың нәтиҗәле эшенә йогынты ясый торган төп факторларның берсе. Идәннәрне тегенде үзгәртеп ясадык, менә сыер тоймаска дип икенче төрле ниләр ясап инде. Идәннәрне яна теге сыер тотырган лежак дибез инде аны. Аларда икенче төрле бер җәйлдән сплошной. Хезмәткәрләр әйтүенчә, бу үзгәрешләр терлекләрнең сәламәтлегенә һәм җитештерелә торган сөтнең сыйфатына уңай йогынты ясаячак. Чөнки Урал хуҗалыгы бер көнгә 48 тоннага якын сөт ала. Яңа биналар һәм саву залы белән бу сан тиздән күпкә артачак. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Кукмарада мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр өчен ярышлар узды. Анда республиканың 4 районыннан катнашучылар җыелды. Оештыручылар әйтүенчә, бу чара спортның ничек берләштерә һәм илһамландыра алуының ачык мисалы булды. Спортчылар белән Миләүшә Хаҗиева да аралашты. Күпләр әкренгә яңа ел ыгы-зыгысы белән йөргәндә, бу кешеләр үзләрен яраткан мавыгуларына спортка багышлыйлар. Спортчылар үзенчәлекле. Алар җиңүләр яулар өчен түгел, башкалар кебек булыр өчен көрәшәләр. Кукмарада сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр арасында ярышлар инде беренче ел гына уздырылмый. На сегодняшнее мероприятие мы приглашали 3 района. Бүгенге чарага без 3 районны чакырдык. 4нчесе без. Һәр районда чаралар бик күп үтә. Саба районы ел саен безгә килә. Без аларны сынатмыйбыз, алар безне сынатмый. Без аларның ярышларында даими рәвештә катнашабыз. Виктор Исикеев бу уеннар турында беренче тапкыр Сарапул шәһәрендә ишеткән. Нәкъ менә шунда аның спортка кызыксынуы уянган. Хәзерге вакытта ул моның белән кызыксынып кына калмый, актив рәвештә шөгыльләнә. Уеннар һәр яклап үсәргә ярдәм итә ди. Каждая игра, она
Һәр уен ул кайдадыр координациягә, кайдадыр фикерләүгә ярдәм итә. Кайдадыр геометрия кирәк, хәтта кайбер уеннарда билгеле бер математиканы белүдә файдалы. Шуңа күрә үсеш эшендә, буыннар эшендә, бу уеннарда катнашу мөһим. Мондай уеннарда ярдәм итүчеләрнең берсе Фәния Нуриева. Ул үз эшчәнлеген Ядигәр авылында махсус балалар өчен өстәл уеннары оештырудан башлый. Балаларда моториканы һәм логик фикерләүне үстерергә генә түгел, ә вакытны күңелле итеп уздырырга мөмкинлек бирергә омтылуын әйтә. Ә хәзер бу уеннар өлкәннәр арасында да киң таралыш алды ди. Хәзерге көндә безнең 13 төрдә уен бар. 2 декабрь көнне республиканский ярыш үткәрелде. Үзебезнең мәктәптә балалар бик шатып киттеләр. Чараны оештыручылар мондай ярышлар дәвамлы булыр дип ышана. Шулай ук инклюзив спортның киләчәк үсешенә ярдәм итәчәк дип белдерделәр. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Хөрмәтле тамашачылар, яңалыклар тапшыру ахырына якынлашты. Мин Алмаз Ярмиев, сезнең белән сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр.